Biz bu günün tüp teması Sabantuy bilen devam etebez. Tonalgan jirşi alsu Safina Tukmaş kise küreşçilere bil olışını online kürsete. Halkımızın milli beyreme Sabantuy bugün Meskev'de de ötті. Online bulsa da barlıq yulalarını iske alıp. Bir de 6 maydan işledi. Ana Meskev'nin Totar Milli Medeni Muhtariyeti, Totarastan hem Başkırtıstan hükümeti uyuştura. Sabantuy'unu büyük jinginin 75, tayasırının 100 yıllığına bağışlaylar. Көңілі mezgillerini sizge de takdim etebez. Сабантуйның milli көйләре күңелләрне ерактан ук җилкендерә. Миллионлаган тамашачыны экран каршына җыйды. Ә ерак илләрдә яшәүче милләттәшләребез бәйрәм котлауларын юллый. Sabantuy'un unutulmazlık güzel hetireler bilen bütünümüzün künellerimizde kalacağına ышанам. Бұрынғыдан келген ғұрып ғадәтне ничек итеп тә быел саклап калу дигән фикер һәм шул фикерне менә шушы онлайн Сабантуй аркылы Turmuşqa ашырырга булдырылды. Онлайн булса да барлык милли йолалар шартына туры китереп уздырылды. Спорт осталары кырга чыгып, көрәш алымнары һәм төп кагыйдәләр белән таныштыра. Быел уеннарда катнашу мөмкинлеге булмаса да, алар белән таныштыруны тамашачыларга тапшырганнар. Алар кызыклы видеолар төшереп җибәргән, җиңүчеләрне турыдан-туры эфирда игълан иттеләр. Наша картошечка готова. Мы ее тоже выкладываем. Токмачлы аш эшпешмәк кысты буйда пеште. Татарлар кунакчыл халык. Бәйрәм аш суларсыз узмый. Мастер-класслар аша милли ризыклар да пешерергә өйрәтәләр. Яшьләр өчен аерым мәйдан, аларны күренекле шәхесләр белән очрашулар көтә. Шунда ук бүләкләр дә уйнаталар. Өйдән чыкмый гына кием салым һәм азык-төлек сатып алырга да мөмкин. Сабантуй онлайн кодын әйтсәң, ташлама да бирелә. Эфир киңлеген җырчыларда тулыландырды. Алар бәйрәм рухы истәп җырларын бүләк итә. Кунаклар котлауларын җиткерә. Бу бәйрәм безне берләштерә. Кайларда яшәсәк тә, кем генә булмасак та, бу бәйрәмдә без бердән милләт. Шундый онлайн возможность ясарга Сабантуй булды. И, конечно, кешеләр безнеке халык бөтен ни шат. Мәскәүчә Сабантуй 6 сәгать дәвам итте. Онлайн мол яки мәйданга җыелыпмы, ансы мөһим түгел. Гырыф-гадәтләр генә югалмасын. Чулпан Касыймова, Дина Газалиева, Матвей Шинкаренко, Марат Закиров, Яңа гасыр каналы.